Мәскәү татарлары штабы нинди проектларына гамәлгә ашыра? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәмсез, татар милләтен берләштерү мәсьәләләрендә Мәскәү татарлары штабы бәяләп бетергесез зур эш алып бара. Юкка гына әлеге оешманы Татарстанның лаеклы таянычы дип атамыйлар. Хәзерге вакытта Мәскәү татарлары милли татар конгрессын булдырды. Бу турыда Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән сөйләшербез. Исәмсез, Рөстәм әфәнде. Бик куанычлы хәбәрләр белән килгәнсез Казанга. Безнең штаб үзгәрешләр кичерә икән, әйеме? Безнең штаб әкрен генә инде хәзер менә штабка безнең 25 ел. Менә без аны әкрен генә күчерәбез шул национальный конгресс татар Москвы и тюркский народов инде, тюркский халыклар белән инде. Менә шунда без оешма оештырдык, 1100 регистрация үттек инде. Моның бик зур була инде мөмкинчелекләр. Без аны инде икенче шәһәрләргә. Инде үзгәреш дигәндә, димәк бу инде киңәю, зураю, дәрәҗә үстерү инде бу без эшләрне эшләйбез Василий Гаязович белән, Данис Фанисович белән киңәшеп инде, и менә бу безнең оешма керә ВКТ-га. Бөтен конгресска кереп инде, шунда бергә конгресс белән киләсе елларда инде шулай итеп бергәләп эшләргә инде. Гомумән алганда, Мәскәү татарлары ничек яшәп ятанда? Мәскәү татарлары гөрләп яшәп ята да. Без инде гел җыелабыз, менә безнең тагын жаңалык шул. Без менә хәзер бит 30 ел ВКТ була, и безнең була 1100 ел исламны кабул иткәндә. Менә шуларга багышлап biz 2 атна элек ачтык жаңа YouTube канал DL16 YouTube канал. Безнең штабның YouTube каналда 1000-нән ролик, 20,000 подписчик. Безнең 3 штаб бар Мәскәүдә. Штаб татарской молодежи, штаб областьта инде. Менә яшьләр штабында безнең 4500 подписчик инде YouTube'та. Безнең оешманы көнгә карый 70-тән 80,000 кеше. Менә YouTube-ны бөтен суммарны 4 аккаунтны алсагыз, безне карай 70-80,000 кеше көнгә. Шулай итеп без интернет челтәрләренә бик зур игътибар булайда итәбез. Хәзер конгресс булгач, ишчедә ныграк та тюркский халыклар белән эшләп инде ныграк игътибар итәргә планнар төзибез. Менә әйттегез, әйеме, YouTube каналларда без инде гел эш алып барабыз дип. Нәрсәләр урнаштырасыз әлеге YouTube каналларда? Безнең YouTube каналны без инде милли хәрәкәтләрне, значит, татар милли саклау өчен, культур саклау өчен безнең гел шундый роликлар. Менә YouTube'та без менә бер еллык булды, 100 ел, значит, Татарстанга, да. Менә шунда без 100 кешедән алдык интервью. Менә ничек алар менә хезмәт керткәннәр Татарстанга, ничек алар эшләгәннәр, 100 кешедән алдык шундый без видео. Кызыклы форматта алып барабыз инде дә. Именно хәзер без 30 ел була ВКТ, без 30 кеше таптык. Менә алар ничек ВКТны төзегәннәр, ничек оештырганнар, нинди өметләр белән аны башта булган инде ул планнар төзегәннәр. Менә шул 30 кешедән biz алабыз хәзер интервью, менә алар сөйләйләр. Ничек ул ВКТ оештыру башлаган? Безнең бит инде җан исәп алу булды, әйеме, анда да сез бик актив эшчәнлек алып бардыгыз. Biz анда бардык, менә Петров көннәрдә җирдек без. Бөтен Россиядә без менә 20 шәһәргә барып, менә зур шәһәрләргә, шунда яшьләр белән без эш алып бардык. И менә шунда без менә җан исәп шул булганда инде безнең барлыкка килде жаңа яшьләр группа. Алар 430 кеше, алар студентлар гына. Татар, башкорт студентлары Мәскәүдә. Менә без аларны бүлмибез, безнеңчә башкорт безнең, значит, туган кешеләр алар безгә. Без аларны бүлмибез, и шул яшьләрдән шундый без оешма кордык. 430 кеше менә шул гел студентлар гына, алар менә шул Мәскәүдә укый торган студентлар инде. Аларны без гел җыябыз, дуслаштырабыз, туганнаштырабыз. Димәк, дуслык җипләре берләштерә, әйеме? Берләштерә инде дә.
Сез бит әле менә интернет мәйданчыкларда һәм инде теге дуслашып, аралашып кына яшәү түгел, китапларда чыгарасыз. Шул исәптән менә сезнең бик матур милли календарьларыгызда, өстәл календарьларыгызда дөнья күрде. Менә без быел тагын бер календарь чыгардык инде да. Аның бик татар оешмалары көтеп торды инде. Бу мәгълүмати календарьлар, әйме? Бу менә инде аның тәрҗемә белән ул нинди быел менә шундый зур чаралар булачак, нинди безнең кешеләр турында менә значит шуларны барсында без шул календарьга керттек. Китап безнең инде ул былтыр чыкты. Былтыр ул татар дөньясы бик көтеп торды ул китапны. Ул китап бик иштәлекле, бик фикер йөртә торган, бик шундый ул без аны жасадык 10,000 экземпляр. Менә 5,000-ен без былтыр тараттык. Менә шул татар тора торган зур шәһәрләргә 10 районда Татарстанда без презентация ясадык. Быел инде менә бу конгресс национальный хәзер бу китапларны таратачак. Шул инде менә калган 5,000-ен без шулай итеп бу эшне дәвам итәбез. Шәһәрләргә барып инде менә бу оешмаларга шул китапны 5,000-не таратабыз инде. Эшегез нәтиҗәле булсын, Рөстәм әфәнде. Бик зур рәхмәт сезгә.